горды и ценим то, что нам удалось собраться в Казани. Сәлем, лидер һәм очрашуны Казандагы фаҗига белән бәйләп кайгы уртаклашудан башлыйлар. Башкалага экспертлар халыкара сәясәт, дәүләтләр, гомумән кешелек алдында торган актуаль мәсьәләләр хакында сөйләшергә җыелды. Бу клубның пандемиядан соң беренче күчмә утырышы. Конференциянең ачылышында кунакларына президент Рустам Миңнеханов сәлемли. Республика Татарстан активно участвует в процессах евразийской интеграции. Реализуют совместные гуманитарные и экономические проекты с государствами Центральной Азии. В апреле текущего года в нашей столице принимало заседание Евразийского межправительственного совета на уровне глав правительств. Фикер алышуға танылған саясатчылар, ил башлықлары кеңесшілері, халықара экспертлар, жемағат ішіліклілері шақырулы. Онлайн қатнашушылар да бар. Ұзақ уақыт экспертлар дәрежесінде Өзек Азия дәулетлеріне иқтибар аз еді дейлер. Бұл жетірсізіне түзетмекшілер. Россия өчен күршеләр, аеруча Үзәк Азия илләре бик мөһим. Без хезмәттәшләр һәм бу мөнәсәбәтләр тагын да яхшырак булсын өчен барысында эшләргә тиешбез. Пандемия чорында бигрәк тә. Конференциянең беренче сессиясе дә Россия һәм Үзәк Азияның пандемияны ничек кичерүе турында. Узган бер елда нинди тәҗрибә туплана, дәүләтләр арасындагы мөнәсәбәтләрнең уңай һәм тискәре мисалларын да барлыйлар. Узган ел Үзәк Азия илләре белән товар әйләнеше 28 миллиард долларга җиткән, 10 меңнән артык уртак предприятие бар. Россия оказывала государствам региона весомую помощь в первую. Пандемия чорында Россия җитди ярдәм күрсәтүен дәвам итте. Беренче чиратта тест ясау системалары, медицина җиһазлары белән булышты. Ил табиплары Кыргызстан, Таҗикстан, Казахстан, Узбекстанга барып эшләде. Бу илләр үз чиратында Россиягә медицина сәнәгате өчен шимал җибәрде. Успешно будут те страны. Пандемия дип үз эчендә бикләнүчеләр түгел, ә шул шартларда үсеш юлларын эзләүче илләр уңышка ирешәчәк. Бу давыл кайчан туктар дип көтәргә кирәкмәй. Кайсы юнәлештә хәрәкәт итәчәк без хезмәттәшлек ничек үсәчәк, хәзердән уйларга кирәк. Күршеләр белән мөнәсәбәтләр Россия өчен һәрвакыт өстенлекле юнәлеш булып кала. Быел Советлар Союзы таркалганга 30 ел. Россия һәм Үзәк Азия илләре шул вакыт эчендә халыкара дәрәҗәдә үз урынын булдырды дип ассызыклыйлар. Бүген илләрнең куркынычсызлыгына янаучы уртак факторларга да тукталдылар. Угрозы для Центральной Азии остаются. Үзәк Азия өчен куркыныч бар. Афганстаннан Америкага гаскәрләре китүе белән эчке каршылыклар булырга, күрше илләргә дә тәсир итәргә мөмкин. Ләкин без Россия һәм Күмәк куркынычсызлык оешмасына кергән илләр бергә теләсә кайсы агрессорга каршы тора алачагыбызга ышанабыз. Россия һәм Үзәк Азия өчен дөнья икътисады мөмкинлекләре турында сөйләшәләр. Фикер алышу әле иртәгә дә дәвам итәчәк. Быйыл Валдай клубы Россиянең соңгы 30 елдагы сәясәтенә багышланган зур чыгыш әзерләй. Максат аның үсеш юлларын барлау гына түгел, ә аны күрше дәүләтләр беренче чиратта Үзәк Азияда ничек кабул итүләрен анализлау. Казанда узган конференция шушы фәнни эш өчен төп чыганак булып торачак. Гөлнар Сәйфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын тайнлы рус сайтында карап була.